Исемісі Шолы ТВ телеканалында yoңалықлар вақты. Студияда мен Румил Карамиев. Иқтибарыңызға бүгінгі программаның түп темалары. Оларны 20-ден артық критерий буенча бәяләделәр. Шәһәрдәге иң яхшы мәктәп һәм балалар бакчасын ачыкладылар. Чаллыш-чыгарылыш сыйныф укучылары сынауларда сынатканмы? Бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре игълан ителде. Административ җаваплылыктан качарга теләп, җинаять җаваплылыгына тартылды. 55 яшьлек ир-ат полиция хезмәткәрләренә ришвәт бирүдә тоткарланды. Ул Чаллы урамнарын каштаннар белән бизәүне тели. 68 яшьлек хәвәскәр бакчачы белән хәбәрчебез очрашты. Шәһәрнең иң яхшы мәктәбен һәм балалар бакчасын билгеләделәр. Белгечләр белем бирү учрежденияларын 20-дән артык критерий буенча тикшергән. Шул ук исәптән мәктәп яки бакчаның алдынгы булуына, балаларның җәрәхәтләнүе, никадәр дөрес дәрес калдыру, бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре дә йогынты ясаган. Иң алдынгы мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе дип, беренче Шатлык балалар бакчасы, иң яхшы гомуми белем бирү учреждениесе дип 78-нче лицей таналды. Белгечләр бәяләү өчен таләпләр ел сайын үзгәреп һәм өстәлеп торады. Учебно-методический комплект, который мы вводим. Бу критерийларга уку әсбаплары комплектында керттек. Элек шулай ук мәктәпкә әзерлек критерийсы юк иде. Хәзер бакчаларны бәяләгәндә шуңа да игътибар итәбез. Бердәм дәүләт имтиханнары тәмам чыгарылыш сыйныф укучыларының инде күбесе абитуриент. Аларның шактый укырга керә алмау хакында 4 августта беләчәк. Нәкъ шушы көнне барлык вузлар кабул итү кампаниясының беренче дулкыны нәтиҗәләрен игълан итәргә тиеш. Быелгы бердәм дәүләт имтиханнары да йомгак ясалды. Татарстанда быел 10 фәннән уртача балл күрсәткечләре узган ел белән чагыштырганда югарырак. Чаллының чыгарылыш сыйныф укучылары да үзләрен яхшы яктан гына күрсәтеп калырга өлгерде. Мисал өчен, бары тик безнең шәһәрдә 76-нчы гимназия укучысы 2 фәннән 100 балл җыйды. Әмма борчылырга да урыннар бар. 4 укучы математикадан профиль дәрәҗәсеннән имтиханны 2-легә тапшырды. Барысы турында тулырак безнең алдагы материалда. Менә ул герой, меңләгән Татарстан укучысы арасыннан бары тик ул гына 2 фәннән 100 балл җыйган. Классташлары да аның белән горурлануларын яшерми. Уку отличнигы, тыйнак, тырыш һәм һәр вакыт үз максатына ирешүчән Илья Боровик инде студент булырга да өлгергән. Иннополисның IT университетына укырга кергән. Имтиханга әзерләнгәндә репетиторлар хезмәтеннән файдаланмадым ди ул. Укытучысы биргән һәм үзе үзләштергән белемнәргә таянып, Илья физика һәм информатикадан иң югары балл җыюга ирешкән. Результат неожиданный по физике. Физикадан шундый нәтиҗә булыр дип көтмәгән идем. Ә менә информатикадан 100 балл җыюыма шигем юк иде. Икеле алучылар юк. Чаллы мәгариф системасы өчен быелгы тагын бер зур уңыш мәҗбүри фән рус теле буенча имтиханнарны бөтен кеше дә тапшыра алды. Сынауны үтү өчен иң кеме дигәндә 24 балл җыярга кирәк иде. Безнең инде бик күп кенә сораулар туа, менә рус теле әз, рус теле, татар теле аркасында без рус телен белмибез дигән сораулар бик күп туа бит инде. Мин шуларга җавап итеп әйтәрем. Безнең бүгенге көндә бердәм имтихан рус теленнән бирделәр уртача 72%. Бу инде Бөгелмә каласыннан кала без 2нче урында. Ә менә математикадан хәлләр бер дә сөенерлек түгел. Беренче тапкыр быел әлеге мәҗбүри фәннән профиль һәм база дәрәҗәсендә сынау тоттылар. Математика юнәлешендәге вузларны сайлаучылар әлеге фәннең профиль дәрәҗәдә тапшырырга тиеш иде. 4 укучы сынауны үтә алмады. 4 укучыбыз аттестатсыз калды. Ул инде 20-нче мәктәпнең бер укучысы, 29-нчы гимназияның 2 укучысы һәм инде 23-нче мәктәпнең бер укучысы. Бу уңайдан профиль юнәлештәге сыйныфларны ныгыту бурычы куела. 9-нчы сыйныфтан соң укучы үзенең нинди юнәлештә һөнәр сайлавын тәгаен белеп, үз мөмкинлекләренә җавап бирүче мәктәпне сайларга хукуклы. Әгәр дә без дөрес итеп сыйныф мәктәп укучыларына 9-нчы класс битергән балаларга шушындый мөмкинлекләр тудыра алсак шәһәрдә, безнең балаларыбыз чын күңелдән, чыннан да әзерләнергә мөмкинлекләре булыр иде. Һәм инде бердәм имтиханны биргәндә һәм киләчәктә вузда укыганда аларга җиңел булыр. 9-нчы сыйныф укучыларының бары тик яртысы гына укуларын дәвам итәчәк. Калганнары һөнәри уку йортларына кергән. 17 мәктәптә быел 10-нчы сыйныфлар булмаячак. Бу
укучылар кимүгә генә бәйле түгел. Иң беренче чиратта мәктәпләрдә нәкъ менә укучылар таләбенә җавап бирерлек профильле сыйныфлар булмауда. Моның ачык мисалы 8нче мәктәп. Анда берничә ел рәттән 10нчы сыйныф булмаган, әмма 2 ел элек биредә химия-биология юнәлешендәге сыйныф ачуга ирештеләр. Нәтиҗәдә быел әлеге фәннәрдән имтихан сайлаган 8нче мәктәп укучылары иң яхшылар исемлегендә. Ораларында 100 балл җыючылар да бар. Фәридә Собирҗанова, Илнар Харисов, Андрей Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Татарстанның 40 районы урып җыю эшләренә инде тотынган. Әлеге басуларга чыкмаган Әтнә, Балтач һәм Саба районнары игенчеләрендә якын көннәрдә бу эшкә керешәчәк. Бүгенгә барлыгы 218 мең тонна ашлык җыелган. 1 гектардан уртача 22 центнер уңыш чыган. Урып җыю компаниясе лидерлары булып Сарман, Чистай, Ознакай, Зей һәм Минзәлә районнары санала. Анда бер төкле культуралар иң күп мәйданда суктырылган дип хәбәр итә республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы. Тукай районында игенчеләр уракка узган атнада кереште. 45 мең гектарның 3 меңе суктырылган. Бу көздән җәелгән арыш һәм бодайның 8% тәшкил итә. Белгечләр сыйфаты һәм уңдырышлыгы ягыннан әлеге Тукай районының иң алдынгыды. 55 яшьлек Ират административ җаваплылыктан качырга теләп җинаять җаваплылыгына тартылды. 23 июль көнне Казан федераль трассасында ВАЗ машинасын туктаталар. Машина йөртүченең иминиятләштерү таныклыгының вакыты чыкканы ачыклана. Закон буенча моның өчен 800 сум штраф тиеш. Әмма шофер 800 сум түләмәс өчен инспектор машинасына алдагы утыргычына 500 сум акча куеп калдыра. Хәзер аңа җинаять кодексының 291 маддәсе нигезендә ришвәт суммасына карап 20дән алып 40 тапкырга кадәр арттырып түләргә туры киләчәк. Суд закон бозучыны 3 елга кадәр иргеннән мәхрүм итәргә дә мөмкин. Бу чиракта ришвәт суммасын 15 тапкыр арттырып түләргә туры киләчәк. Тоткарланучы гаебен таныды, әмма башта ришвәт бирмәдем дип акланырга тырышты ди хокук сакчылары. Я штраф оплатить деньги. Башта инспектордан биредә штраф түләп буламы дип сорадым. Ул әйе дип җавап бирде. Шуңа акча куйдым да инде. Во избежание административного наказания Административ җаваплылыктан котылыр өчен әлеге гражданин полиция хезмәткәренә акча биргән. Хәзер аңа карата җинаять эше кузгатылды. на данного гражданина возбужден. Юл төзекләндерүчеләр машина йөртүчеләренең мөрәҗәгатенә каршы килмәде. Халыклар дуслыгы проспекты буйлап куелган кыймаларны хәзер юл йөрү кагыйдәләренә туры китереп урнаштыралар. Капиталь төзекләндерүдән соң бирдә урнаштырылган тимер киртәләр машина руле артында утыручыларга каршы килүче транспортны күрергә комачаулы иде. Хәбәрчеләребез ачыклавынча, әлеге конструкцияләрне ЮХИДИ идарәсе белән килешмичә генә урнаштырган булганнар. Хәзер исә юл салучылар хаталарын төзәтте. Пенсия фондының микроавтобусы ишек аллары буенча йөрүен дәвам итә. Иртәгә шәһәрдәшләрне идарә белгечләре яңа шәһәрнең 17-12 йорты ишек алдында көтәчәк. Исегезгә төшерәм, бер ай элек пенсия фонды идарәсе яңа социаль проектка старт бирде. Хәзер шәһәрдәшләр үзләрен борчыган сорауларны йортлары янында ук идарә хезмәткәрләренә җиткерә ала. Мобиль офис кичке 4-тән 7-гә кадәр эшли. Ә инде 29 июльдә микроавтобус 18:01 йорты янында тукталачак. Чаллыда хәрби диңгез флотында хезмәт иткән 10 меңгә якын кеше яши. Июльнең соңгы шимбәсендә Россиядә хәрби диңгез флоты армиясе көне билгеләп үтелә. Быел ул 26 июльгә туры килде. Бәйрәм уңайыннан Ватан ана мемориалында каравыл алышынды. Аннан хәрбиләр рапорт тапшырдылар. Тантаналы төстә әлемнәр күтәрде. Мемориал каршында митинг та узды. Хәрби хезмәттә һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. На сегодняшний день военно-морской Хәрби диңгез флоты Россия һәм Татарстан өчен зур мәгънәгә ия. Әлеге флотта хезмәт иткән шәһәрдәшләребездән үрнәк алырга кирәк. Бу бәйрәм көндә без аларга зур рәхмәт әйтергә тиеш. Bu zor bayram, bek zor bayram bizim. Nindi flotda xizmat etsam da bizga baribir, главное bir-birimizni поддержать da biz. Диңгезчеләрне башкарма комитет җитәкчесе дә котлады. Наил Мәгдиев Севастопольдә хәрби частьтә кунак булды. Хәзер анда 20 шәһәрдәшебез хезмәт итә. Биредә кунаклар өчен экскурсия оештырылды. Чаллы башкарма комитеты инде 10 ел дәвамында Кара диңгез флотына шефлык күрсәтә. Алдагы елларда да бу традиция дәвам итәчәк. Наил Мәгдиев Кара диңгез флоты белән килешү төзеде.
Шолы урамнарын каштаннар бизәсен иде. 68 яшьлек хезмәт ветераны Хавескер бакчашы Владимир Зычков шулайды. Аның 8 соты бакчасында ни генә үсми. Монда виноград һәм алма агачлары, шия һәм карлаганнар белән бер рәттән каштаннар да үз урыннарын алган. Безнең яңалыкларда сирәк агачлардан саналган каштанны тыңгысыз шәһәрдәшебез үз өчен генә үстерми. Аның максаты башка. Бакчачы белән хәбәрчебез Лейсен Ханова да очрашты. Понравились они вообще, они красивые, как сами таковые. Потому что цветут белым таким, знаете, вот эти вот листья сами. Беренче тапкыр каштаннарны Владимир Зычков Белоруссиядә күреп кайта. Бөек Ватан сугышы батыры һәйкәлен бизәп утыра алар. Каштаннарны үзенең дә үстереп карыйсы килә. Чикләүкне хәтерләткән орлыкларны җыеп ала, безнең табигатькә җыелышларын үзе сынап карый. Бүген аның бакчасында 20дән артык каштан үсеп утыра. Ой, цветут они очень красиво. Есть же песня «Снова цветут каштаны», слышится плеск Днепра, там это же вот это самое. Это очень красиво цветут. И листва такая густая крона, ствол такой, дерево очень это самое такое аристократическое. Кояшлы урында үскән каштаннарның яфраклары ачык яшел, ә инде күләгәдә үскәннәрнең караңгы яшел төстә. Аларны октябрьдә утырткан идем, ди Владимир Зычков. Берничә елдан бу нәни үсентеләрнең биеклекләре 4-5 метрга кадәр җитәргә тиеш. Хавескер бакчачы аларны үзе өчен түгел, ә шәһәр өчен үстерә. Хәзер скверлар утырталар. Минем каштаннарымны шунда алсыннар иде, ди ул. Бу яктан тәҗрибәсе дә бар. Заманында үзе салган 13нче мәктәпкә үсентеләр бүләк иткән булган. Когда школе подарил вот эти вот это. Мәктәпкә бүләк иткән идем. 1 сентябрьгә тантаналы линейкага да чакырдылар. Шунда 1 класс укучыларына карап, алар мәктәпне төгәлләгәндә, бәлки шушы каштаннар янында очрашулар үткәрделәр дип әйттем. Кызык булачак бит. Интересно, правильно? Каштаннарга вакытында су сибү төпләрен йомшартуда җитә, ди шәһәрдәшебез. Владимир Зычков гомере буе төзелештә эшләгән. 30дан артык балалар бакчасы 1 һәм 13нче мәктәпләрне салуда катнашкан. Ул каштаннар скверына танылган төзүче Евгений Ботинчук яки Виктор Филимонов исемнәре куелсын иде дигән теләген җиткерде. Лейсен Ханова, Дмитрий Рачев, Шолы ТВ яңалыклар. Җәмәгать оешмалары хәйрия фестивале үткәрә 5 август көнне Татарстан кунакханәсендә эшмәкәрләр һәм җәмәгать оешмалары очраша. Биредә халыкка ярдәм күрсәтү максаты куелган проектлар тәкъдим ителәчәк. 7 августта исә эшмәкәрләр һәм иганәчеләр ярдәмендә энтузиастлар бульварында бәйрәм оештырылачак. Чара 16 сәгатьтә башланачак. Биредә җыелган акчалар ДЦП һәм аутизм белән авыру балаларга ярдәм итүгә тотылачак. Не просто просим. Без җәмәгать проектларына акчалата ярдәм генә сорамыйбыз. Без алмашка бүләкләр, лотерея уеннары тәкъдим итәбез. Бу минутларда Миләшкә Рябинушка поселогында бәйрәм гөрли. Бүген поселок ешуга 50 ел. Миләшкә Чаллының Комсомол районы җирлегенә керә. Биредә шәһәрдәшләр үз йортлары, хуҗалыклары белән яши. Юбилейның бәйрәм иткән Миләшкәлеләр турында репортажны иртәгә яңалыклар чыгарылышында күрә алачаксыз. Шулай ук безнең яңалыкларны сез tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. Шулай ук көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 сәгатьтә һәм 16 сәгатьләрдә бары тик Шолы ТВ канал һәм ТВ Центр каналларында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән көн дәвамында сезне күңел радиосы таныштыра һәм әлбәттә инде яхшы кәйф белән итә. Ишатнасының беренче көне менә шундый яңалыклар алып килде. Мин Румил Карамиев сезнең белән саубулашам. Иртәгә нәкъ шушы вакытта һәм шушы урында без һичшиксез күрешербез. Исән-имин буласыз. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. В торговой сети «Селдом» дерзкая летняя распродажа мебели и товаров для дома. Только до 3 августа по дерзкие низкие цены. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900дән артык сайлау кампаниясын 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар.
Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Отличный подарок к 85-летию ВДВ. Уникальная памятная монета и юбилейный нагрудный знак. Звоните 363 212. 25 июльдә шәһәрнең үзәгендә җәй уртасы дип исемләнгән Open Air узды. Чараның иганәчесе Домру телеоператоры. Бәйрәм кунаклары өчен инструменталь төркемнәр һәм иң яхшы диджейлар катнашында күңел ачу программасы әзерләделәр. Ярышлар үткәрделәр, бүләкләр өләштеләр. Бәйрәмнең иң матур өлеше Буяулар фестивале булды. Мин бу фестивальдә беренче ел гына катнашмыйм. Бик ошый, күңелле. Погода этим лет. Быел җәй эссе көннәр белән сөендерми, шуңа күрә әлеге бәйрәм болытлы көнгә дә ям өсти. Бик күңелле һәм бик шәп шоу. Без бу фестивальдә беренче тапкыр бик ошый, үзебезне иркен хис итәбез. Кунаклар арасында үзенчәлекле җәйге селфи бәйгесендә катнашучылар да бар иде. Алар Домру телеоператорыннан бүләкләр алды. Такая интересная идея. Минем башыма кызык фикер килде. Дусларым белән бер-беребезне төрле төстәге буяулар белән бизәдек дә балконга чыгып селфи ясадык. Буяу кичкә юылып төшәчәк, әмма яхшы кәеф әле берничә көнгә сакланачак. Фоторәсемнәр исә вакыйга турында матур истәлек калдыра.